Рәшид Шафиков хыялында бару юлларындагы барлык киртә авырлыкларны ниһаять җиңеп, Армавир шәһәренә урнашкан хәрби очучы истребительләр әзерләүче училище курсанты. 2 ел укыганнан соң курсант беренче тапкыр Ил-29 хәрби самолетында зәңгәр күккә күтәрелә. Тагын 1 елдан 3 пушкалы көчле МиГ-17 хәрби самолетларын егетнең көчле куллары болытлар өстенә алып менә. 1972 ел лейтенант дәрәҗәсендә летчик-инженер белгечлеге алган Мөслим егете хәрби училищены уңышлы тәмамлап, хәрби хезмәт юлын башлый. Хезмәт елларының беренче 8 елы Сибир киңлекләрендә үтә. МиГ-17 сәгатенә 2000 чакрым тизлек белән очарга сәләтле, 22 чакрым югарыга күтәрелә алучы Су-9 истребительләре училище тәмамлаган егетләрнең көндәлек хезмәт техникасына әйләнә. 2 елдан якташыбыз өлкән очучы, 3 елдан звено командиры, 4 елдан киң җилкәсен бизәгән вагоннарга йолдызлар саны өстәлә. Ул капитан. Шул ук вакытта эскадрилья командиры урынбасары. 5 ел ярым Рәшидкә 29 яшь. Ул эскадрилья командиры. Көндә йолдызларга сәлам биреп төшкән егетнең хыяллары да югарырак әйди. 1980 ел Мөслим егете Рәшид Вагиз улы Шафиков Тверь шәһәренә урнашкан Жуков исемендәге хәрби командирлар әзерләүче академия курсанты. 1982 ел тырыш укуда алдынгы хәрби заданияларны ялгышсыз үтәүче авиатор хәрби баскычның тагы да югарысына ирешә. Ул подполковник. 1983 ел академияны уңышлы тәмамлаган подполковникны Астрахань өлкәсенә юллыйлар һәм полк командирының беренче урынбасары итеп билгелиләр. Монда хәрби мөмкинлекләре тагы да югарырак булган МиГ-23П истребительләре оча. 1985 ел Краснодар өлкәсе, Крым шәһәре. Рәшид Шафиков полк командиры. Уртача бер шәһәр зурлыгындагы гарнизон, аның бөтен мәшәкатьләре подполковник Шафиков өстендә. Очышларны оештырып кына калмый, үзе дә Як-28П самолеты белән дәвамлы рәвештә күккә күтәрелә. Ясалма мишеннәрне юк итүдә мастер-класс күрсәтә. Легендар Су-27П истребителе. Бүген дә дөньяда иң яхшылардан санала. СССРда беренчеләрдән булып, бу техниканы үзләштерү Крым авиа гарнизонына йөкләнә. Ел ярым. Үзләштерү срогы шундый. Рәшид Вагизович командалык иткән полк аны 1 елда 3 айда үтәп чыга. Полк командиры беренче тапкыр һәм беренчеләрдән булып Су-27П истребителен 1986 елда һавага күтәрә. Хәрби заданияларны уңышлы башкара. СССРда беренчеләрдән булып шул самолетны үзләштергәнен, бөтен бер полкны, авиа гарнизонны очышка әзерли алуым белән чиксез горурланам ди безнең героебыз. 1990 ел Яна Астрахань дивизия командирының урынбасары, дәүләт полигоны начальнигының беренче урынбасары. Дәүләт полигоны Варшава килешү илләренең авиация хәрбиләре өчен имтихан тоту урыны ул. Җитәкченең кул астында 3 хәрби гарнизон, 2 аэродром, 7 ашхана, торак комплекслары, 2 госпиталь, 3 санчасть, 100-гә якын самолет, 600-ләп башка төр техника,
югары техник білімлі 1500 офицер, шуларның 22-сі полковник дәрежесінде. 1998 ел. Россия президенті Борис Николаевич Ельцин указы негізінде авиация тобихына кірірлік ішлер башқарған Рашид Шафиковқа Россияның от қозанған ұшушысы деген мақтаулы исім берілі. 1999 ел. Полковник, хәрби ұшушы Шафиков Рашид Уақисұлына 50 еш. Авиация канунлары бойынша yoqtашыбыз, хәзер инде райондашыбыз, хәрби хезмәт ветераннары исемлегенә күчерелә. Менә кем ул безнең илебез? Туган илгә иң аңлы, наслы исем. Ишетәм анда болыннарның татлы исен. Ишетәм анда шилтерәп аккан чишмә тавышын. Саклый моңа чын мәхәббәт, сөю хисен. Алам аннан мәңге сүнмәс яшәү көчен. Рәхәт булса да торган җир, сагындыра туган ил диләр шул. 40 ел гомерен чит җирдә үткәргән Рашид Уақисұлының да йөрәгенең түренә кереп урнашкан җир-су хисе еллар узган саен һаман көчлерәк, энәлерәк була бара. Туган якның тарту көченә инде бүтән түзәлмәс хәлгә җиткәндә, ул ныклы хәрбиләрчә карарга килә һәм мөслименә әйләнеп кайта. Ә без мөслимләр шул көннән бирле тере хәрби ұшушы белән янәшә яшибез. Легендар шәхесне көче, тизлеге тиңдәшсез истребительләр иярләгән полковникны күрү бәхетенә ирештек. Бүген ул үзенең 70 яшьлек юбилеен билгели. Аңа бу яшь 7 гыйнвар көнне туды. Бүген исә ул райондашларын шушы бәйрәмгә чакырды. Һәм сезгә зур рәхмәт әйткән хәлдә, хәзер без зур хөрмәт белән алкышларга күмеп, юбилеябызны бәйрәм түренә чакырабыз. Рәхим итегез. Сделать пыль, преодолеть пространство и простор. Нам разум дал стальные руки крылья, а вместо сердца пламенный мотор. Но выше, выше и выше стремим мы в полет наших сил. И в каждом проделе рядышки спокойствие наших границ. Хөрмәтле юбилярыбыз, инде рәхим итеп үз урыныгызны алыгыз. Сез бүген менә шушы күркәм урындык артында, шушы өстәл артында утырачаксыз. Свое юбилей гордый полковник Шафиков. Вау! Қадірлі райондашлар, барыңызға да зор рәхмәт, мені ихтирам етіп, менің бәйрәмлі ортақлашарға келгеніңіз үшін. Зор рәхмәт. Рәштавы ешек күлдашты батыр фибрил құратқыз келер. Сауық сәлемәтлік, тазалық, байылқысы. Бәйрәм білен. Өскен қайынарға юрады мен жүрек сағышы.
Әрелеулеріне қойшапсыз көңіл туған яққа қайтып барышын тыңлар үшін көл бойына өзге талда сайрар құшлар тауышын Yürek yarasına devam izler Tuğlar yolda kaydı barışır Dağlar düşür gül boyunda üzge Dağda sayrar kışlara kavuşur Yürek yarasına devam izler Tuğlar yolda kaydı barışır Гүлзәрия Мубараковна біздің сәхнәдә матур итеп Рәштәби турында аның тормыш юлын тасвирлаганда горурланып утырдык. Чөнки гап-гади муслим егете безнең Рәштәби шушы муслимбездә туып үскән һәм туу белән бергә мәктәп елларыннан ук очучы булырга хыялланган һәм инде үз максатына ирешкән безнең райондашыбыз шушындый зур дәрәҗәләргә ирешкән һәм хәрби шушындый Россияның атказанган хәрби эшчесе һәм инде полковник дәрәҗәсенә җиткән өчен без инде чыннан да Рәштәби сезнең белән бик нык горурланабыз. Һәм инде үзегезнең барлык тырышлыгыгызны куеп, шушы өлкәдә үзегез белем алгансыз, һәм инде аны ныгыткансыз, күпме кешеләр белән идарә иткәнсез. Һәм без инде монда утырган менә балаларга да әйтәбез, чыннан да менә үз һөнәреңне бик яхшы белгән чиракта гына син инде чыннан да ул кадәр менә кешеләр белән идарә итә аласың, шундый самолетлар белән, шундый истребительләр белән идарә итә аласың. Чөнки Рәштәбиның менә анда гына фотографиясында күрсәткәндә дә иң тиз очкан самолет кайсы дип күрсәткәндә берсен күрсәттегез, исеме истә калмады инде. 2000 км/сәгать белән оча идек, шулай бит? 2,5. Значит, ул Мәскәүгә Мөслимнән 40 минут эчендә барып кайта дигән сүз. Шушындый тизлектә оча торган самолет белән һәм 17-шәр, 20-шәр километр биклеккә очып, менә шушындый тизлектә оча торган самолет белән идарә иткәндә, ул бер үзе штурвал артында, шулай бит, аңа беркем дә ярдәм итә алмый, бернинди хата җибәрергә ярамый, һәм шунда үз-үзеңә шундый яхшы белемле итеп тотып, һәм инде үзеңнән барлык булган белемеңне туплап, шушылай итеп матур итеп, шушы самолетлар белән идарә итә алу, һәм инде шул ук вакытта илебезнең чиген саклау, илебезнең гражданнарын саклауга зур хезмәт куйгансыз. Рәхмәт бик зур. Безнең район советы башкарма комитеты исеменнән, Рамил Хамзович исеменнән зур бүләгебез районның мактау грамотасы, хәрби патриотик тәрбия бирүдә армый талмый матур итеп хезмәт иткән өчен һәм 70 еллык юбилее уңаеннан дип эшләнгән мактау грамотасы. Хаклыгыз. Рәхмәт сезгә бик зур. Хакимият бүләкләрен, теләкләрен кабул иттек. Рәхмәт бик зур. Мин бая самолет төште дип торам. Әй, клуб артына бер истребитель килеп төште дип әйтәм, бетте баш. Хөрмәтле дуслар, бәйрәм ясыйбыз дип сөйләштек бит. Шуңа күрә әйдәгез инде тәбрикләүләргә матур моңнар да өстәп бирик. Хәзер сәхнәбезгә Башкорт курайында, районыбыз җирлегендә иң оста уйнаучы егетне чакырабыз. Харис Җиһаншин, Хан кызы исемле музыкаль композиция тәкъдим итә. Рәхим итеп каршы алыгыз.
видишь эту синеву, громады облаков, заоблачные дали. Ты решил надолго с ней связать судьбу свою, войти в просторный дом с открытыми дверями. Снова взлет, и снова мы на старте. Снова сердце замирает, пусть командует РП, взлетайте. И через миг я в небо окунусь. Вот они, прекрасные далекие края, и высота, и любовь твоя. Словно птица в небе, ты летишь за облака. Растет твоя душа и любовь твоя. Снова взлет, и снова мы на взлетарте. Снова сердце замирает, пусть командует РП, взлетайте. И через миг я в небо окунусь. Посмотри на небо, видишь эту синеву, громады облаков, заманчивые дали. Ты решил надолго с ней связать судьбу свою, войти в просторный дом открытыми дверями. Снова взлет, и снова мы на старте. Снова сердце замирает, пусть командует РП, взлетайте. И через миг я в небо окунусь. Посмотри на небо, видишь эту синеву. Feliz Abdulin. Mira Ilham Khan Lawal. Hayırlı kış. Sininen uzine, uzenken uzden. Sininen intatlar gideşen. Ayrılıp gitsem de şehitlerine yırata. Bulgular düşüme kırırsan. Müslüman, Müslüman, sin beler düşüge. Gülü tibreden istemem. Boylarda bulsan da yaşasam dursam da senden vazgeçemem Müslüman. Boylarda bulsan da yaşasam dursam da senden vazgeçemem Müslüman.
Вечером так мало света, пешеходы незаметны. Чтоб несчастье не случится, надо нам, друзья, светиться. Это знаки, это ленты, это чудо, элементы. Световозвращающие, светоосвещающие. Эту песню не забудь, и безопасным будет путь. Новый год каждый россиянин получит 20 подарков. С января 2019 года по всей России 20 бесплатных каналов в цифровом вещании.